Bu elbette bizning proyekt bo'ldi. Biz malalar bilan qizlar bilan 17 kishi Volжский реабилитационный центр для несовершеннолетних Надежда атала. Аларга балалар өчен анда 18 яшь юк аларга 2-3 7 айлык балалар бар, еллык инде. Аларга бик кыйын булды. Әниләре, әтиләре кыйнады. Алар иләреннән китте. Шул үзәккә кергәннәр, чтобы әти-әнисе кыйнамасыннар өчен дип. Менә біз достыбыз аркылы белештек алар турында. Яңа елдан без волонтер шикелле йөри башладык. Ниндидер родителлар, которые лишены родительских прав, есть которые не лишены, но алар белән торасы килмиләр. Проект называется «Моя семья». Вот, хәзер безнең менә бу проект һәм бар тагын исә балаларга булышырга. Балаларга безнең Казандагы балаларга. Без үзебез ясыйбыз, сырыйбыз кешеләрдән, организацияләрдән, что безнең проектка алар карадылар, тоже үз вкладын ясадылар. Булышалар, Аллага шөкер. Мин предприятиедә үзем эшлим, анда да бик яхшы кешеләр эшли, Аллага шөкер. Алар да әз-әз булса да акчалар Аллага шөкер еш-тырыла. Biz sözümüzü yapar için уже hayran суммашидик. Тагын менә беседкага езилемен проект запланирован һәм детский площадкаларга. Аларда берәү дә юк. Менә шуларны оештырсак, Аллага шөкер бик яхшы булачак. Бушка, абсолютно бушка безгә менә бу мотор залны арендага бирделәр. Бөтенесе Аллага шөкер килделәр. Biz килмибез дип әйтмәделәр. Чөнки менә бу булышу балаларга тоже 1 грамм акчасыз. Безнең татар дине, без татарлар үзебез. Шуңа күрә без русча җырларны гына куша алмыйбыз. Безнең дә динне, безнең дә җырларны без рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Рәхәтләнеп тыңлыйлар икенче кешеләр. Русчалар да бик әйбәт итеп безнең татарлар турында нитәләр, сүз әйтәләр. Дөресен әйткәндә, шакырганда килергә тырышам. Чөнки бу минем үземнең шундый позициям. Ул һәрбер кешенең йөрәгендә булса, ул үзеннән үзе яшәшәкләр кешеләр минем кулымнан килә икән, мин үземнән бер ярдәм күрсәтә алам икән, бик куанып. Мәсәлән, анда кемдер җырчы шундый хәйрия концертында катнашкач, шул җырчының поклонниклары дип әйтик миндә, аның иҗатын яратучы кешеләр, алар да уйланырга мөмкиннәр. Кыралы менә, мине яраткан җырчы шулай үзен яхшы, шундый яхшы эшләр белән шөгыльләнә. Мин дә шулай ярдәм итим әле дигән мода булмасын иде бу. Чөнки мода ул килә һәм китә. Бу безнең мода түгел. Алай бер сатласа, бу безнең үзебезнең шулай теге җаныбызның шундый бер талпынуы. Бүгенге көндә кайсы хәйрия концертларына чакыралар, бөтенесе дә җырга тырышам. Һәрбер кеше, теге җырчымы анда, белмим, алып баручымы, әгәр дә кулыннан килә икән, моның бер авырлыгы да юк. Барыбер менә күпме кадәр булышала балаларга, күпме кадәр үзенең көчен бирә ала инде, минемчә, һәрбер кеше шулай эшлидер дип уйлыйм инде. Аннары күңел тулып кайта, мин бик нитеп авырып йөрим анда.